Эфирда хабарлар программасы исәнмесез, студияда Адилия Бирханова. Безнең ишегалды программасы быел да гамәлдә. Аның буенча агымдагы елда Зәйдә 14 күп катлы йорт ишегалды төзекләндерелә. Кайсы йорт тирәләре яңартыла? Хәзерге көндә нинди эшләр алып барыла? Тулырак киләсе сюжетта. Зәйнең Җиңү проспекты 1-16 йорт ишегалдында ремонт эшләре бара. Ул безнең ишегалды республика программасы буенча башкарыла. Бүгенге көндә подрядчылар тротуар бордюрларын кую эше белән мәшгуль. Төп юлдан башлап 1-16 йортына кадәр җәяүлеләр юлы яңартыла. На сегодняшний день здесь ведутся работы по установке бордюрных камней, вывоз демонтированных дорожных плит, засыпки тротуаров для дальнейшего устройства асфальтобетона. Биредә ишегалдына керү өлеше яңартылып, өстәмә тротуарларда булдырылган. Бу эшләр тәмамлангач, йомгаклау этабы итеп яңа асфальт катламы салыныр дип көтелә. Бу елда Зәйдә 14 күп катлы йорт ишегалды төзекләндерелә. 5-сендә бүген яңарту эшләре бара. На сегодняшний день работы производятся в 5, в высокой степени готовности 1 двор, и получается в остальных дворах работы уже завершены в полном объеме. Адилия Бирханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре. Зәй кырларында ел икмәген җыялар. Восток агрофирмасы игенчеләренең һәр минуты кадерле. Тәҗрибәле комбайнчылары арасында яшьләрнең булуы да сөендерә. Шуларның берсе Бигеш авылы егете Ислам Насыйбуллин. Аның хакында тулырак киләсе сюжетта булыр. Ислам Насыйбуллин инде малай чактан комбайнчы һөнәренең нечкәлекләрен үзләштергән. Хәзер исә Восток агрофирмасының алдынгы хезмәткәре. Инде 4нче җәен Акрыс комбайнын иярли. Узган елда күп икмәк суктырып алдынгылар рәтендә булды. Комбайнга инде әтигә электән утырып биреп, шуңа әтидән кызыксынып, бу эшкә килдем инде. Хатынның әтисе белән бергә 4 сезон эшлибез. Ел бөртеклеләр өчен уңай килде. Басуларда егеннәр күкрәп утыра. Югалтуларсыз җыеп алуда көч тә, тәҗрибә дә кирәк. Комбайнчыларның безнең белән сөйләшү өчен туктап алырга да вакытлары юк. Һәр минутның кадерен белеп эшлиләр. Быелгы уңыш сөендерә ди игенчеләр. Урожай Зәй районында бик әйбәт, елдан-ел әйбәт инде. Алла бирсә, потеряларсыз әйбәт кенә, Алла бирсә җыеп чыгарга. Бүгенге көндә район буенча 4242 гектар мәйданда көзге бодай уңышы җыелган. Барлыгы 19942 тонна ашлык суктырылган. Уртача уңыш гектарыннан 47 центнер чыга. Ел икмәген җыюда 60-ка якын комбайн катнаша. Адилия Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре. Көне-төне кырда эшләүче авыл хуҗалык хезмәтчәннәренең нәтиҗәле эше өчен шартлар булырга тиеш. Тәмле итеп тукландыруны оештыру уңышның яртысы дигән сүз. Зәй шикәр агрофирмасы пешекчеләре бу турыда яхшы белгәнгә менюны төрләндереп, ризыкны өйдәгечә тәмле итеп әзерләргә тырышалар. Һәр иртәдә беренче, икенче ашын өлгертәләр, шул арада коймагын да басып куялар. Сүзебез Зәй шикәр агрофирмасы хезмәтчәннәрен тәмле ризыклар белән сөендерүчеләр хакында. Өч пишмаклар, мантылар, пилмәннәр ясыйбыз. Булышкилар ясыйбыз. Эш сәгатем язгы чәчү җәйге урак өстендә башлана. Иртәнге сәгать 6-дан кичке сәгать 6-га кадәр. Лузалия Файрушинага әниле кызыл Алевтина һәм Валентина Егоровалар да ярдәм итә. Ризык әзерләү өчен аш бүлмәсендә уңайлыклар җитәрлек. Беренче һәм икенче ашларны һәрвакыт төрләндерергә тырышалар. Алар янына яшелчәләрен пешереп, салатын да ясыйлар. Чүпрәле камырдан чәйгә татлы ризыклар да әзерләргә өлгерәләр. Урак өстендә көненә 70-80 кеше ашаталар. Әзер булган ризыкны зур-зур савытлар белән басуга илтәләр. Агрофирманың машина йөртүчесе Семен Кузнецов бу эшне зур җаваплылык белән башкара. Баксы йөртәм и рабочийларны Заинскийга төрле җиргә йөрибез инде, кайда кирәк. И обедта йөртәм, ужинда йөртәм. Бәләк гөлләргә кунса гөлләр тибрәләр микән. Кыр хезмәтчәннәре төшке һәм кичке аш вакытларын түземсезлек белән көтеп алалар. Кызу урак өстендә генә түгел, пешекчеләр ел әйләнәсе агрофирма хезмәткәрләрен тәмле ризыклар белән сыйлыйлар. Бар күңел җылыңны биреп әзерләгән ризыкны яратып ашаулары тагын да рухланып эшләтә ди алар. Адилия Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре.
Зейде спорт белән шөгыльләнергә мөмкинлекләр җитәрлек. Шуларның берсе әле былтыр гына үз ишекләрен ачкан Дулкын йөзү бассейны. Биредә балалар гына түгел, өлкәннәр дә шөгыльләнә. Шушы көннәрдә шәһәр яны лагерьларында ял итүче малайлар, кызлар да булып китте. Созвездие йылдызлык шәһәр яны лагерында ял итүчеләр Дулкын бассейнына килә. Лагерь узган шимбәдә генә 3нче сменага малайлар, кызларны кабул итте. Һәр смена сайын ял итүчеләрне бассейнга алып килергә планлаштыралар. Мы уже второй раз посещаем бассейн Дулкын. В этот раз мы вывозим всех детей в количестве 133 человек. Получается, у нас сегодня будет 2 выезда. Пожалуйста, не бегаем ни в коем случае, потому что везде вода, скользко. Суга кирер алдыннан балаларга аңлату эшләре алып баралар. Беренче эш итеп бассейн хезмәткәрләре инструктаж үткәрә. Кичкенәрәкләрне исә аерым бассейнда йөзәргә өйрәтәләр. Алар белән тәҗрибәле тренерлар шөгыльләнә. Һәр кайсы күзәтү астында. Йөзә белмәүчеләргә махсус җайланма бирәләр. Мы рады, когда к нам приезжают дети. Им нравится посещать наш бассейн. У нас малая и большая чаша. Купать с удовольствием. Даже некоторые моменты тяжело их выпроваживаем. Пусть они почаще к нам приезжают. Яшьләр эшләре идарәсенең мондый мөмкинлек бирүенә балалар үзләре дә шиксез шат. Йөзүнең сәламәтлек өчен файдалы булуын бик яхшы аңлыйлар. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Соңгы ярты елда республика юлларында пассажир ташучы таксистлар гаебе белән 4 юл һәлакәте теркәлде. Аларда 5 кешенең гомере өзелде, 7-се яраланды. Таксистлар катнашында килеп чыккан аварияләрне киметү максатыннан Татарстанда такси исемле операция үткәрелә. Зейдә дәүләт автоинспекторлары такси машиналарын тикшерә башлады. Әлеге операция такси йөртүчеләр гаебе белән килеп чыккан аварияләрне киметү максатыннан үткәрелә. Ул 27 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Дәүләт автоинспекторлары куркынычсызлык кайышларын токмау, таныклык, иминiyet полисыннан башка йөрүгә игътибар итәләр. Шулай ук лицензиясе булмаган, теркәлмәгән килеш такси хезмәте күрсәтүче шоферлар аерым контрольгә алыначак. Транспортның техник торышына, путевой лист булу-булмауга да игътибар итәчәкләр. Такси хезмәте күрсәтүче чит ил гражданнары да тикшерүдән читтә калмаячаклар. Бүген Зейдә тоннель операциясы узды. Дәүләт автоинспекторлары юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозучы машина йөртүчеләрне ачыклау максатыннан юлдан баручы транспорт чараларын туктатып тикшерде. Тикшерү барышында юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозган өчен 12 шофер административ җаваплылыкка тартылды. Шуларның 10-сына куркынычсызлык кайышларын электирмәгән өчен штраф салынды. Бер машина йөртүче билгеләнгән тәртиптә теркәлмәгән транспорт чарасы белән идарә иткән. Тагын берсе штрафларын вакытында түләмәгән өчен янәдән административ җаваплылыкка тартылды. Шуның белән сишәмбегә әзерләнгән хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән сау булышам. Сау сәламәт булыгыз.